MTV. Selam, efirdə muzikal qayma hit parады һәм мин Айсылу Лерон. Һәммәгезне май бәйрәмнәре белән котлыйм. Гомумән язның 3нче айы тулысы белән зур бер бәйрәмне хәтерләтә. Бетмәстекән материаллар кояшлы көннәргә туры килсә, бигрәк тә кәефләр күтәрелә инде. Бүгенге чыгарылышны да майга багышларга булдык. Эстрадабыз җырчылары бу көннәрдә кайларда нишләп йөри икән, хәзер белербез. Хит-парадның һәр вакыттагыча 2 яңалыгы бар һәм беренче эш итеп 15нче урыннан башлыйк. Әле монда дәртле һәм тиз арада халык күңеленгә улаган җыр «Белсәң иде». Фирдус Симаев үзенең позитив клипы белән ыргылып керде һәм сизә күңелем, бу җыр кыска вакыт эчендә лидерлар позициясен яулап алачак. Карыйбыз. Belki olmaysındır. Emin deştin eli düzmedim. Yok şol unutmadım. Ey sin yaşlık yarım. Seni güne izley güzlerim. Bilsen miydi, bilsen miydi, bilsen miydi. Üzgünlerin gününe. Kavuşurlar nasip olmasa da. Neydi vakit seni seviyorum. Yaşımı yuvatıp sabırlık bir Rabbim biz yalgışkanı buğay bir-birimizni şulay yuvaltıp bilsen miydi, bilsen miydi, bilsen miydi üzgünlerin gününe kavuşurlar nasip olmasa da neydi vakit seni seviyorum.
коллег, 3 раза ура, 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 раз, два, три. Киттек алга таба чираттагы яңалык 14-нче позицияга килеп урнашты. Лилия Хаснулова язгы хит-парадка язгы җыры белән килеп керә. Җырчы кыз үзе язны бик ярата икән. Бигрәк тә май аен, чөнки нәкъ менә май бәйрәмнәрендә бөтен гаилә белән, якын туганнар белән җыелышып очрашу, аралашу мөмкинлеге туа ди ул. Һәм беләсезме, бу традиция безнең бик күп җырчыларыбызга да хас булып чыкты. Моңа әле хит-парад барышында аерым тукталырбыз, әлегә 14-нче урын. Kışlarının ak buranı bülege şatnama Soğuğa düzerlik yanaşıp bulganda sigenim Görüne maturlu güzellik Yazlarının iyisi de düsü de süyüden Turbanını bilmedim Var dünyam şeşkege kümüldü Yazılarda tabudun sigenim Yazlarının iyisi de düsü de süyüden Turbanını bilmedim Var dünyam şeşkege kümüldü Yazılarda tabudun sigenim Gözlerim mullukta şulayda yalgızım Baylıkta көрінмей Nigedir jeylerinin жылысы Yürekni жылытып үлгірмей Yazlarının iyisi de düsü de süyüden Turbanın bilmedim Var dünyam şeşkege kümüldü Yazılarda tabudun süygenim Yazlarının iyisi de düsü de süyüden Turbanın bilmedim Var dünyam şeşkege kümüldü Yazılarda tabudun süygenim Harfasıl, üstüslü, üzüslü harfasın Naslardan tıradır yanımda Sen bulsan sügen yar Kuşlarını ısıdırıp uladır Yazlarının iyisi de düsü de süyüden Turbanını bilmedim Var dünyam şeşkege kümüldü Yazılarda tabudun süygenim Yazlarının iyisi de düsü de süyüden Turbanını bilmedim Var dünyam şeşkege kümüldü Yazılarda tabudun süygenim Var dünyam şeşkege kümüldü Yazılarda tabudun süygenim To'qqizinchi aprel kuni konsertlar сезонына нукта куйган Алсу һәм Азат Фазлыевлар май аенда әле 1-2 чыгыш ясамыйча калмабыз диләр. Шул ук вакытта төп максат авылга кайтып эшләшү. Билгеле, бакча эшеннән малайлар да читтә калмаячак, каникул озынлыгы булган яллар физик эш белән узачак димәк. Бу чыныгуның иң яхшы ысулы тынчу залларда гер күтәргәнче саф һавада җир казу күпкә файдалырак һәм нәтиҗәлерәк. Килешерсез.
yüreğimnin bin kadirlim bulup kala biledi. Senin için benim sevgilerim. Senin için yanıp yürülerim. Singing out benim sevdeşim. Yaşım var senin yaşın. Мәңгі бұл сөздерім қобатыланыр Өзіні білесіне яратамын Böylelerde bulmaz kaderlere. Senden başka bulmam hayırlere. Senin için benim sevgilerim. Senin için yanıp yürülerim. Singing out benim sevdeşim. Yaşım var senin yaşın. Май башын Айгөл Рахимова бик көтіп ала. Традиция буенча нәкъ шушы көннәрдә бөтен туган тумача Айгөлнең әнисе үскән авылга кайта икән. Яңалыклар белән уртаклашу, үткәннәрне искә алу бу очрашуларның һәр минуты кадерле ди җырчы. Әмма бу айның азагына Айгөл зур планнар корып куйган. Ул да булса яңа репертуар туплау һәм клип төшерү. Максатлар куелган, шибәр кызыбызга уңышлар гына телисе кала. Йолдызлар көнләшер төннәрдә Юлыңда ут булып янармын Теләгән кадерле яшәргә Мин эзләп дәвалар табармын Ашыгып юлларга чыкканда Каршыда киртәләр булмасын Болайда яшибез оҗмакта Ни теләп дәгалар кыласың Ашыгып юлларга чыкканда Каршыда киртәләр булмасын Болайда яшибез оҗмакта Ни теләп дәгалар кыласың Сагышлар тиз баса сыгылсаң Икәүләп читләшеп узарыбыз Ялгышып абынып егылсак Булышып кулларны сузарбыз Ашыгып юлларга чыкканда Каршыда киртәләр булмасын Болайда яшибез оҗмакта Ни теләп дәгалар кыласың Ашыгып юлларга чыкканда Каршыда киртәләр булмасын Болайда яшибез оҗмакта Ни теләп дәгалар кыласың Май бәйрәмнәре озын бит ул. Башта без әни янына кайтабыз, бакчадагы бөтен эшне бетерәбез, аннары ки җиткәч күмәкләшеп шашлык ясыйбыз дип сүз башлады Ишат Яппаров. 9 май бәйрәменә башка төрле традициябыз бар. Сугыш ветераны булган бабабызны җиңү бәйрәме белән котларга бөтен туганнар белән җыелып кайтабыз. Безнең өчен иң зур бәйрәм бу дип сүзен җөпләде ул. Чыгышы белән Башкортстанның Әшәй районы Кыпчык Әскәр авылыннан булган Гүзәл Әхмәтова язның шушы матур көннәрен туган ягында уздырырга ярата. Бигрәк тә уларыннан ерак түгел бер бик матур җиргә чыгып ял итү гадәте бар икән. Шылтырап аккан суга карап торганда тормыш мәшәкатьләре онытыла, ничектер рәхәт, җиңел булып китә дип уртаклашты Гүзәл. Әле балачактан калган очлы тау башына менү традициясендә быел кабатларга исәбе бар икән. Шундый зурурлар яулаган җырчыга тау башына менү авыр булмас дип уйлыйм. 11нче урын Гүзәл Әхмәтова һәм Ишат Яппаров. Kızara ufuktan Koyar çığa tügelme Yüzüm kitip karap duran Önüme düşünme Sen şu koyaş nurıday Bozun ürettin köngelimin Senin için tek sen ağına Koynar hisse yüreğimin Yazmışım yolunda
бәхеткә юлы ачык. Ал чәчәкләре тотып, бәгырем каршым ачык. Типсен әле дөп йөрәк, йөрәккә сөю кирәк. Үзлеп сөяме дип, әйт әле ирекәме тизрәк. Типсен әле дөп йөрәк, йөрәккә сөю кирәк. Үзлеп сөяме дип, әйт әле ирекәме тизрәк. Парадның унлыгын Айлда Даутов ачып җибәрә. Җырчы шушы көннәрдә җиң сызганып бакча сезонын ачып җибәргән. Җир казу, яшелчә утыртулар белән генә шикләнмичә, бәйрәм көннәрендә авылга да кайтып килергә җыена ул. Шашлыксыз май түгел дигән сүзләре белән мин дә килешәм. Эш күпме генә булмасын, шашлыкны калдырырга ярамый. Тапкыр гафу үтенәм, синнән яратканы кешем. Яшьлек юләрлеге белән сине югалткан өчен. Гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антылар. Янган жанда яңа хисләр тисүнде. Башка ярата алмадым, бәхеткә юл эзләде. Гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антылар. Бәйрәмнәрендә иркә гадәттә гаиләсе белән ике як әниләрнең хәлләрен белеп, туган йортта булган эшләрне эшләшә, зиратка барып кайта. Менә майның икенче яртысын җырчы тулысы белән иҗатка багышламакчы. Бик күп җырлар яздырасым, клип төшерәсем, фотосессиялар оештырасым бар дип уртаклашты ул планнары белән. Тагын бер интрига – дуэтлар яздыру. Планда әлеге пунктта бар. Кем белән нинди җыр башкарылачак, анысы әлегә сер булып калсын. 9-нчы урын.
Концертлар сезоны ябылса да 15 майда Казан тамашачыларын бик шәп тамаша көтә. Театраль солянка. 5 миллион 500 сум мюзиклын карап өлгермәгәннәр өчен мәдә дигән мөмкинлек бу. Яраткан җырчыларны көтелмәгән образларда көндә күреп булмый. Раис Фасыйхов, Фәрит Низамиев, Ландыш Нигъматҗанова, Дилә Нигъматуллина, Рөстәм Закиров, Резидә Шарафиева һәм тагы бик күпләр бер кичкә бик кызыклы тарихның геройларына әвереләчәк. Бу җырлы спектакльдә Хәмдүнә Тимергалиеваның нинди роль уйнавын беләсегез килсә, тамашага рәхим итегез. Әлегә сүзне үзенә бирик. Басып сайрар өчен кошлар сайлаган мактал кирәк. Сынауларда сынмас өчен иңен куяр дус кирәк. Серчи чарлыкта янырлык ышанычлы дус кирәк. Бу дөньяда яшәр өчен арка терәр дус кирәк. Өздерем белән сайрап тора, ал кирәктә шларым, шлар кебек җырлап кына бергә яшәгән дусларым. Канат кагып очмаганы була икән кошларның, туганнардан якынрак була икән дусларның. Сездә шулай минем өчен бик якынсыз дусларым, җаннарымнан артык күрәм мин сезне дусларым. Өздерем белән сайрап тора, кал тирәктә кошларым, кошлар кебек җырлап кына бергә яшәгән дусларым. Май бәйрәмнәрен күбесе бакчада, авылда уздыра дисәк тә, рәсәйләрнең бер өлеше чит илгә сәяхәткә чыгып китә. Быел иң популяр юнәлешләр арасында Стамбул, Тбилиси, Прага, Рим һәм Барселона шәһәрләре. Шул вакытта Рәсәй буенча туризмда калышмый. Шушы елларда сан буенча иң күп кунакларны кабул итүче шәһәрләр арасында Сочи, Симферополь, Калининград, Питер һәм үзебезнең Казан икән. Кыскасы, кесә каллыгыннан чыгып, дөньяның теләсә кайсы почмагында ял итү мөмкинлеге бар. Ә без хәзерге мизгелләрдә Башкортстанга таба юл тотабыз. Чөнки 7нче урында Урал һәм Азалия Рәшитовлар. Син генә, бит син генә, язмышымда син генә. Сандугачым, карлугачым, гомерлеккә юлдашым.
айында үйләрендә генераль уборка ясаучылар аз түгел һәм алар арасында җырчы Рамил Айметдинов та бар. Бу җаваплы зур эшне беркемгә дә тапшырмыйм, барысында ахырыннан башына кадәр үзем җыештырып чыгам дип сүз башлады җырчы егет. Кем яхшы эшли, шул яхшы ял итә дигәндәй, тагын бер атнадан Рамил чит илгә барып кайтырга планлаштыра. Швейцариядәге маҗаралары белән бәлки социаль челтәрләре дә уртаклашыр. Тик иң мөһим вакыйга ул да түгел. Консерваториядә белем алучы Рамил Айметдиновны чыгарылыш имтиханнары көтә. Бу сынауны җиңел һәм уңышлы узарга язсын сиңа. 6нчы урын. Мәхәббәтемне таптым, мәхәббәтемне таптым, ярты дөньяны гиздем, аякларымны сизмим мин, яратканымны таптым, кайда басканымны сизмим, үз бәхетемне таптым. Кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем. Була! Гомер буе эзләдем, гомер буе эзләдем, эзләдем, эзләп таптым. Күзләремә бер карауда кабыздың сөю хисең, күзләреңә карадым да дәртләтең сөю хисең. Кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем. 1 майда ел сайын үзенең туган авылы Иске Ибрайда сольный концертын оештырып килгән Эльмира Сөләйманова быел бу традицияны туктатып торырга уйлаган. Күпчелек кебек үк бу көннәрдә гап-гади тормыш мәшәкатьләренә чумды. Авылда өй юу, бакча эше көтеп тора, аннары үзебезнең өйдә ремонт ясамакчы булабыз ди җырчы. Ремонтны кемнәрдер газап итеп кабул итсә, Эльмира Сөләйманова бу эшкә рәхәтләнеп тотына. Чөнки нәкъ шушы процесска бирелгәндә һаман иҗат, сәхнә костюмнары, җыр турында уйлаган баш ниһаять ял итеп тора. Дәвам итик. 5нче урын. Каршы чыгып атын бәйләр достың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түрләремдә урыны дусларым, дусларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Bir иске дус йөз яңаны алмаштырмас диләр бит. Кирдисәләр утка керем сыналган дусларым дип. Кирдисәләр утка керем сыналган дусларым дип. Күңел түрләремдә урыны дусларым, дусларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Сибәр идем дуслар чәчәгелләрне, җырлап үтик бергә үтик гөлгә тиң гомерләрне, җырлап үтик бергә үтик гөлгә тиң гомерләрне.
Күпчелек чыгышлардан ял этеп торганда илгәрәк киресенчә концертлар оештырып йөри. Һәм алдагы ике тамаша да Нурлатта узачак. Берсе 14 май көнне Нурлат шәһәрендә булса, икенчесе 16 май көнне Нурлат авылында үтәчәк. Менә бит ничек туры килгән. Иң мөһиме монда җырчысына да, тамашачысына да буталмаска инде. Мин сине ятларга калдырмам җырына төшерелгән клибы белән илгәрәк хит парадның 4нче урынына менеп җитте. Күңелемә күңелең сүреле Йөрмә минем артта. Тиздән мин өйләнәм. Үзелгән көндә дә Өмөтең үзелгән көндә дә Онытма дөньяда мине барын Мин сине Яталарга калдырмам Өзелеп калмаса юллары Моторым, Әу, теге кыз кем иде ул? борчылма җаным. Мин сине беркемгә алмаштырмам. Сине мине яталардан көнләмә Көнләүдән тулган зар түгел Сине мине өчен бит бер генә Ятларга бирерлек яр түгел Өмөтең үзелгән көндә дә Онытма дөньяда мине барын Мин сине яталарга калдырмам Өзелеп калмаса юлларым Эльмира Калимуллина өчен май бәйрәмнәре кызу чор. Җырчы кызның графигы сәгатенә хәтле язылган. Эш шунда ки, Эльмираны бу көннәрдә бик күп урыннарга чыгыш ясарга чакырганнар. Димәк, шашлык сезонын ачып җибәрү турында хыялланасы гына кала. Казан, Мәскәү һәм Санкт-Петербургта булачак концертлардан соң бәлки ял итү мөмкинлеге килеп чыгар дип елмайды Калимуллина. Кыскасы, концертлар сезоны ябылу бөтен җырчыга да кагылмый икән һәм шундыйларның тагын берничәсе турында соңрак сөйләп китәрмен. Ә әлегә 3нче урын. Тик сине күзләдем таңнарда Эзләдем табуга юрады Таңыбыз, җаныбыз бер бетер Мин сине ходайдан сорадым Бер сине табасы юлларда Язмашым мен кабат сынады Сынмадым бары тик ялварып Күкләрдән мин сине сорадым Тик сине эзләдем, тик сине Күзләрем булды гел юлларда Син күкләр җибәргән бәхетем Мәңге кал янымда юк
DJ Радик белән берлектә шушы көннәрдә үз якларында, ягъни Нижгар халкы өчен концертлар куеп йөри. Билетлар сатуга чыгуга ук тиз арада алынып беткән. Шуңа күрә егетләр өстәмә концертлар оештырырга да мәҗбүр булган икән. 9 май көнне чыгышлар артта калганнан соң егетләр Мәскәүгә кайтып, бәйрәм парадын карарга планлаштыра. Безнең хит-парадта танылган дуэтның әлегә бер вәкиле генә катнаша һәм ул бу атнада 2нче урында. Kayınlar ay hayyak iken, Söyü bilen tuluşak iken, Kayınlardan yaktı mıvıdama. Bu bit bakıtını, Üzüle bakıtını, Yok yıklama yigit, yıklama. Bu bit bakıtını, Ezile bakıtını, Yok yıklama yigit, yıklama. Yigit yana kızıga kuz atıp, Sanduvaçlar yeri yıkatıp, Yıldızlardan enerjisi beler. Yigit yana kızıga kuz atıp, Sanduvaçlar yeri yıkatıp, Yıldızlardan enerjisi beler. Kavuşalar parlar, kavuşalar yarlar. Yok bağırım yok bir silgene. 15-лекнең лидерын белер вакытта җитте. Беренче урында бу юлы Ландыш Нигъмаҗанова. Концертларның беткәне юк, май дип тә тормыйбыз, эшлибез дип сүз башлады җырчыбыз. Әмма шуңа да карамастан чыгышлар арасында тәнәфес булмасмы дип ул да көтә. Балалар белән бергә авылга кайтасы, бергәләп шашлык ашыйсы килә безнең дәди ул. Тик тормас блондинкабыз шулай итеп барысын да артта калдырып бу атнада беренчелекне ялады. Сүзне үзенә бирик. Yaratуың керек түгел, юк инде. Ялган кебек бөтен сүзең, юк инде. Нигә бәрли күңеле камап, нигә ялгыштың? Юк инде. Яратуың керек түгел, юк инде. Ялган кебек бөтен сүзең, юк инде. Нигә бәрли күңеле камап, Seni sağınım. Күзләрең, синең күзләреңдә, Сүзләрең, шаһит хисләремә. Хыялым тик сине ярату, Иде бит, Уйларымда син идең гел. Күңелемнең түрен биләдең. Бардым ямының ямен алдыңда, югалдың. Юк инде, яратуың керек түгел, юк инде. Ялган кебек бөтен сүзең, юк инде. Нигә бәрли күңеле камап, нигә ялгыштың? Юк инде, яратуың керек түгел, юк инде. Ялган кебек бөтен сүзең, юк инде. Нигә бәрли күңеле камап, сине сагынып. Хит-парадның һәр баскычына тукталдык, урыннарны билгеләдек, җырчыларның кайда нишләвен белдек, димәк бүгенгә саубулашсак та була. Сезнең белән булдым мин, Айсылу Лерон. Барыгызга да күңелле яллар телим. Кабат очрашканчыга хәтле сау булыгыз.